Татар милләтенең бер гасырга якын яшәп, үзенең 2000-гә якын хезмәтен, бу график әсәрләре, шулай ук майлы буяу әсәрләре һәм скульптура эшләре хезмәт иткән Бакый Идрис урманчы бик тирән эз калдырып китә. Аның гыйбрәтле һәм кызыклы язмышы да күпләргә үрнәк. Менә шушы безнең хәзинә галереясында урнашкан экспозициясе, ә экспозиция аның туганына 125 елга багышлап эшләнде. Ул бөтен халыкның рульләрен билгеләде. Бакый Идрисович искиткеч кеше булган. Аның иҗат иткән әсәрләре бүген үк Россия дигән мәгълүм илдә, алай гына да түгел, Россия чикләрен үтеп, бөтен дөньяга үзенең хезмәтләрен таныта алырлык дәрәҗәгә җиткән рәссам һәм скульптор буларак барыбызга да тирән эз калдырган шәхес дип әйтәм. Эшләрне бераз соңарып эшлибез. Эшләрне бик онытып торабыз. Аларны вакытында бәяли алмыйбыз. Ләкин Бакыйның бөеклеге мәңгелек булыр. Чөнки аны яраткан татар милләте яшәп дөньяда. Бакый минең даны мәңгелек. Һәм аның сәнгате, бөтен иҗаты бөтенебезгә дә еллардан еллара үшеп әле бер кашан да какшамас шушы сәнгатьнең нигезе булып торыр. Чөнки ул нигенә димик, татар милли сәнгатенә нигез салучы кеше.